булды, Әмирхан инеки. Мин сезне шәреп кичәсенә чакырмакчы идем. Ничек уйлыйсыз? Yok, siz nerse? Yok, mümkün hal түгел бит bu. Ни өчен нәрсә кыясызмы? Birinçiden, әтиәнемнән куркам. Ondan, zinhar кичерегез, мин ул кичәдә үземнең кем булып катнашуымны иштә күз алдыма китерә алмыйм. Нигә менә бүгенге кебек пианинода ялгыз уйнарсыз? Татар кызы пианинода соло уйный. Бу бик яңа нәрсә. Yok. Миңа иртәрәк әле. Аның өчен бик зур тәҗрибә кирәк бит. Юк, миңа Алла белер. Ләкин сезнең тагын бер сәләтегез бар. Сез матур җырлый да беләсез. Мин җырчы түгел. Мин уйнасам, җырлыйсыз? Сезнең яраткан көегезне беләдем. Гөләндәм туташ хатирәсе повесті татар романтик прозасының шундый матур лайыклы дәвамы. Фатих Әмирханнарның хәятының дәвамы. Гөләндәм туташ хатирәсе повестін язуының да аның үзенең тарихы бар. Мәгълүм булганча, ул Салих Сәйдәшев образы килеп кергән әсәр. Ул анда камил инсан концепциясını урнаштыра. Гөләндәмнең дә чын исеме Фатимаи Зөһрә икәнлеге һәркемгә мәгълүм. Чынлап та 16 яшьлек кызны Салих Сәйдәшев ул вакытта әле беркемгә мәгълүм булмаган яшь композитор музыка дәресләренә, музыкага өйрәткән музыка дәресләре алып барган икән. Һәм бу тарихны ул гап-гади бер көндәлектән бирә. Бу көндәлек Салих Сәйдәшев музеенда саклана һәм аны һәркем барып карый ала. Кыскасы, бу көндәлектә Фатимаи Зөһрәнең көндәлегендә сүз менә шушы соңрак 250 битлек повестька әверелгән вакыйгалар турында бара. Фактларны бозмадым мин ди Әмирхан инеки. Гаҗәп бит, анда нинди генә җырлар турында, нинди генә кызыклы фактлар әйтелми. Бер факт та бозылмаган булып чыга. Мин үз гомеремдә бик